Hürmetli Күгәрсен телестудия хезмәткәрләре, һезнең музыкаль котлаулар программы аша без әхирәтебез Гөлнара Ирек кызы Бикбаеваны юбилее менән котларга теләйбез дип башлана безнең студияга килгән тәбрикләү сәламе. Ул Күгәрсен районы Ялса авылында Ирек менән Шәмсия Идрисовтар гаиләһендә 1975 елда беренче бала булып дөньяга килә. Авылда башлангыч мәктәпте, һуңынан Семено-Петровский урта мәктәбен һәм Бөрі педагогик институтын тик яхшы билдәләргә генә тамамлай. Артабан туган авылына башлангыч класстар укытучысы булып эшкә кайта. Яраткан эшендә безнең әхирәтебез 20 ел эшләне. Әлеге вакытта мәктәп ябылу сәбәпле әхирәтебез Иртүбәк авыл хакимияте биләмәһендә эштәр менән идара итүче булып эшләй. Без уга тыңгы эшендә тик уңыштар гына теләйбез. Ул үзенең хәләл ефетен дә авылында таба. Бикбаев Гали Гайса улы менән сәстәрен сәскә бәйләп матур дөнья коралар. Мөхәббәт емештәре булып, тату гаиләле 3 бала дөньяга килә. Алмаз, Нәркәс, Айтуган. Өлкән улдары Мәләвез калаһында эшләп йөри, ситтән торып белем ала. Нәркәс кызлары Салават медицина колледжында укып йөри. Бәләкәстәре 8нче класста укый. Тормыш иптәше алып Сибир тарафтарында эшләй. Шулай булуына карамастан улар кура тултырып мал асрайдар, кош-корт тоталар. Баксаларында төрле емеш-еләк, яшелсә һәм сәскәләр үсә. Гөлнара дусыбыз көз айында туганга көзге байлык, муллык кебек бик юмарт, алса күңелле. Ул бер вакытта ла ярдәмһез калдырмай. Бик яхшы оештырусыла. Авылда үткән һәрбер сара унһыз үтмәй. Гөлнара әхирәтебезне күркәм юбилее 45 яше менән ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Күркәм юбилее уңаеннан тәбрикләп һиңә йөрәк түреннән сыккан иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Уңган, тырыш, тыңгыһыз, хәстәрлекле, улы йөрәкле кадерлебезгә ныклы һаулык, ак бәхеттәр, бәрәкәтле имен тормышта озын, бәхетле гомер кисереүен теләйбез. Иң изге теләктәр менән әхирәттәрегез Эльвира Бикбаева, Рима Вахапова һәм Әлфия Хатыбалова. Хөрмәтле Гөлнара Ирек кызы, юбилеегыз мөбарәк булһын. Әхирәттәрегез менән бергә шатлыклы мәлдәрдә генә тигез уртаклашып, матур тормышта яшәгез. Хандугастар йырын йырлап үтте, йырламайса түзмәй был йөрәк. Тормыш юлларына борма, йырлап үтүдәре бик кәрәк. Бебебис авыл кызлары, авылдың уңгандары, йөрәк эшләеп яна, күңел тулы дәрте дарман. Бебебис авыл кызлары. Ата-бабалардан күреп үтеп, ең һыдыганы эшләп яшәргә. Туган иле ярыгар һөеп яшәү, олы бәхет үде шул безгә. Без бит авыл кызлары, авылдың уңгандары, йөрәк эшләеп яна, күңел тулы дәрт дарман. Без бит авыл кызлары. Булганына шөкер дип яшәйбез, артыгы безгә кәрәк түгел.
Язык его яхшылар